Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ! Хозур ТВ телеканалында ураза турында сөйләшәбез. Һәм уразага кагылышлы иң четерекле мәсьәләләргә Татарстаныбызның иң гыйлемле хәзрәтләре җавап бирә. Бисмиллахи рахмани рахим. Бу дин юлында ничә еллар булгач, андый сораулар бик күп бирәләр. Елдан ел кеше дингә килгәч, якынайгач, шушындый күркәм, матур, чиста дингә кергәч, әлбәттә, Рамазан аенда шушы ураза тотуның авырлыгы яки намаз уку авырлыгы яки зәкят түләү авырлыгы. Шәхсән мин шушындый бер нәтиҗәгә килдем. Кеше ислам диненең мәгънәсен аңлап бетерми, Аллаһ Тәгаләнең матурлыгын күреп бетерми һәм дә йөрәгендә булган шушы бер җылылыгы булмаган өчендер. Гомумән инде шушындый сорау әгәр дә кемнеңдер күңелдә торса, борчыса, бигрәк тә инде ураза тотсам авыр булмас микән, зыян килмәс микән дип, иң башта инде без динебезгә карыйбыз һәм динебездә кагыйдә бар, динебездә гел җиңеллек. Әгәр дә безгә нәрсәдер бер авырлык булса, кемдер безгә яки дөрес аңлатмады, яки без ул дәресне, ул кагыйдәне дөрес аңламадык. Ике генә сәбәп, бүтән сәбәп юк. Һәм Алла рәхмәтләре белән монда инде иң зур безгә киртә, минемчә, ул курку, курку хисе. Әлбәттә, безнең сөекле Аллаһ Тәгаләгә ышансак, чиста ислам диненә инансак, безнең Аллаһ Тәгаләне яратабыз, Аллаһ Тәгаләдән куркабыз, бүтән курку бетә һәм без инде Һәрбер адымны үтәп карагач, аның Аллаһта ярдәмен сизәбез. Шуңа да инде шушындый бер киңәш, курку хисләрен алып куегыз, берничә адымны атлагыз. Берничә адымны атлагачтан соң Аллаһ Тәгаләнең көчен, мәхәббәтен, җылысын сизеп, сез инде уразаны да, намазны да, гыйбадәтне дә җиңел итеп алып бара алачаксыз. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип, иншаллаһ, саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!